Исемсіз? Güzel. Don Kofi һәм без монда синең интервью эшләячәкбез. Син әзер? Әзір. Әйдә. Гүлназ, сәлам. Мин Гүзәл, әйдә озакка сузмыйча гына башлап җибәрик. Кызлар сораулар бирделәр. Мин рәтләп килеп тормын кирәк булса. Сәлам, минем исемем Гөлназ. Менә синең дә чын исемең Гөлназ икән. Тулырак итеп әйтсәк инде Гөлназ Шакирова. Ләкин син үзеңә алырга булгансың шундый псевдоним. Менә бу бәйлеме эстрадага чыкканда үзеңнең исем-фамилияң, чын исем-фамилияң ничектер баналь яңгырар дип уйлап үзеңә сайладыңмы псевдонимны? Гомумән нәрсә өчен нәкъ менә дышать? Юк, банальный булыр дип уйламадым. Гөлназ Шакирова ахыры шунда җырчы бар уже, да? Бар? Бар. Ну, мин түгел. Мин түгел. Әйе, Гөлназлар күбалар вообще. Шуңа күрә 2017 елларда мин үземне ялгыз хис иттем. Балаларга бию өйрәттем һәм үземне ничектер менә үземне шул состояниедан чыгарыр өчен мин йогага бардым. Кундалини йога. Анда сулау белән шөгыльләнәсең. Шунда миңа ниндидер уйлау килде, дышать, ул бит сулау. Без сулыйбыз, яшибез, сулаусыз яшәп булмый. Шуңа күрә әйтәм, дышать дисәм, глагол кызыграк булыр һәм кеше ничектер уйлар, ничә ул глагол соң теге кеше бит инде существительный белән үз-үзенә әйтә, бу глагол һәм, наверное, шуңа күрә мин дышать дип үземне. Нигә суларга түгел? Мин бит татарча җырларга уйламадым. Бу бит план булмады. Шуңа күрә мин дышать проектын тәкъдим итәм. Җитәрме? Сорауга җавап бирдем? Рәхмәт. Гөлназ, сәлам. Мин Илсөяр булам. Әйт әле, җырларыңа текстларны үзең язасыңмы? Текстларын үзем язам. Музыканы без дустым белән, ул битмейкер, җырчы Майк Райс псевдонимы. Аның без аның белән бергә музыка ясыйбыз. Ул компьютерда теге программада ясыйм, әйтәм, менә болай ясам, мелодия ясыйм, ул ярар хәзер и шулай вот творим. Син кемгә дә булса тикшертәсеңме текстларны язган? Рус текстларын тикшермәдем инде. Анда инде вроде нормально. Татар текстын минем дустым Исинә бар. Да, тикшерәм. Исинә дустыма текстны җибәрәм дә һәм сорыйм, мәгънәсе аңлашыламы? Ул әйтә, аңлашыла. Әйтә, ярар, рәхмәт, все, миңа җитәр. Һәм тагын син җырларыңда борын заманда яшәгән дип бер дип башлыйсың, менә ул каян чыккан, нигә алай ул? Мин бит инде әкиятләрдә үстем, теге борын заманда дип сөйләгән иде әбием. Анда инде нәрсә дальше булды, мин не помню, шуңа күрә борын заманда. Но, спойлер, когда-нибудь мин сөйләрмен, кем икән анда яшәде. Но пока пусть секрет будет. Гөлназ, сәлам, минем исемем Зилә. Исәм. Сәйттең 17 елдан сиңа шундый теләк барлыкка килде, ә менә гомумән бала чагыңнан кичкенә булганнан шул әбиең әкиятләрен тыңлаганда ниндидер җырчы булу хыялы бар идеме? Инде шундый уйлар. 4 яшьтән балалар бакчасыннан җырлый башладым. Аннан соң мәктәптә Шишмә ансамбленә жүрдем. Аннан соң Ялкын ансамбле ишеткәнегез бардыр, Зәгидә Ибрагимовның җитәкчесе. Болгар кызлары кемдер беләме? Менә Камила Камильнага тоже җырдым. Шуңа күрә минем нормальный так база бар.
Ничек мен ул балачак шундый ниләре, шундый зур переросло син. Укыдыңмы, берәр куянда әзерләндеңме? Мин җырчы булырга хыялландым балачактан. Аннан соң сәхнәгә чыгып, җырлавын җырладым. Нәрсә әйттеләр, шуны эшләдем. Ничек булды ул? Кел, бөтен җырны кел, и менә болай эшлә. Шуңа күрә чыгадырым, менә болай эшлидерим, поклон китәдерим. И үз-үземне уйлыйдырым, мин белмим, тагын нәрсә эшләргә кирәк соң, тагын нәрсә эшләргә ярый дип уйлап йөрдем һәм аңладым, биисем килә дип. Бии башладым мин 18 яшьтән генә. Үзем университеттан теге ничек әле студент булып, бүтән стипендияны менә хип-хоп биюенә биреп, шунда биеп йөрдем. И мине 13 яшькә ул бию алып китте. 13 ел, 13 яшь түгел, 13 ел. Шунда без дустым белән бию студиясын ачтык балалар өчен, подростклар өчен. Аннан соң анда мин ведущий кирәк иде. Теге беренче вакытта ачылгач акча булмады. Шуңа күрә ведущий мин ведущий булырмын дип, менә кеше белән шөгыльләнеп, сөйләшергә менә шул ведущий булып өйрәндем һәм 2017 елда мин аңладым, что менә теге отдушина җитми. Балаларны биюгә өйрәттем, кеше белән ничектер сөйләшәм, менә нинди хисләрем йөрәгемдә менә сөйлисе килә һәм шуңа күрә мин җырлар яза башладым. Үзем өчен фортепианода инде җырлап, җырлыйсың инде шунда инде. Аннан соң әйтәм, бара чыгарым инде бер-ике җырны. Кеше минем белән бергә җырлый башлатым, әйтәм, ага. Понятно, мин үзем генә андый түгел. И менә шулай потихоньку 6 ел китте, менә сезнең алдында утырам инде. Әллә нәрсәләр сөйләп татарча, русча. Гөлназ, сәлам, мин Айгөл. Синең җырларың бик тә үзенчәлекле. Һәм менә шуңа соравым түбәндәгечә, нинди принципка нигезләнеп эш итәсең син иҗатыңны тудырганда? Нинди принцип? Мин экспериментлар яратам. Минем бөтен җырларым төрле, тыңласагыз, потому что мин, штамп буенча барасым килми. Мин үз-үземне тагын нинди яктан ачылам дип, менә үз-үземне карап йөрим. Татарча җырлар планда булмады. Ләкин мин Матвей белән сөйләшәм, әйтәм, ничек татар халык җыры менә хәзер менә яңгыраса, нинди булыр икән ул дип сорау бирдем. Ул әйтә, наверное, хип-хоп инде, хәзер хип-хоп җырларын яраталар бит инде. Барыбер инде современный хип-хоп ул беренче урында. Пока. Мен әйтәм, ярар, давай бас кызым әпипәне ясыйк. Син бит рус, син бит беләсең, что такое бас. Бас бит инде основной, бит инде хип-хопта. Менә рус кеше уйлар нәрсәдер бас турында җырлап йөри дип. Татарлар кем татар телен белә, ул җырын белә, аңлар инде, әпипә бит инде халык җыра. Һәм менә шундый эксперимент булды. Ул җырга Пьер Мишар исемле бер артист һәм Blooming Pine дип рэпер дип әйтимме, шул җырга инде, бергә инде без шундый әпипә җырын чыгардык. Вот. Шундый хәлләр. Рәхмәт, бик зур Гөлназ. Менә син күп тапкыр әйттең, монда төрле фамилиялар, төрле кешеләр исемнәре яңгырады. Гомумән үзеңнең командаң турында сөйләр, менә алар синең шәхси брендыңны булдырырга ничек булыштылар һәм гомумән синең команда синең иҗатыңда нинди роль уйный? Команда җырга ул вакытта уйлап йөрмисең инде, просто менә сиңа ошый, син җырлар язасың, кызык, кеше нәрсәдер яза, и менә син шундай, тагын нәрсә язарга можно икән дип, шуны тура уйлап ятасың. Аннан соң уйлап ятам, әйтәм, действительно команда бит инде. Минем дуслар. Монда коммерция турында сүз юк. Матвей белән без бергә менә җырлар
шығарабыз. Дустым Камил есімді, ол біздің студия звукозаписінде шығара, интегі матур, без фальши жырлар шығар үшін ол меңа бұлышты. Оннан соң біз ойладық шулай жыр шыққаш. Менде сценарий башқа келді. Мен айтам, міне клип ясайсы келе. Бұл мен өзім ясадым. Кішілерні жейдім. Бүйішілер білен сөйлештік, бірге жиылдық. Шындай қызық момент болды енді ол. Но өзің бүтін әйбірні ішлесең, перегорайш. Вот. И міне шулай клибім мен команда білен ясадым. Нешік мен аны ясадым. Оны сөйлері керек ме? Шулай клип. Нешік клип шулай появился. Фестиваль станции «Мир», онда мен Мария есімді бір организатор білен таныштым, ол мұнда отыра, қарап меңа, или сізге, білмейм. Хәм один из основных продюсеров, Булат есімді, кім білен, егіт білен таныштым еді, әлі мұнда келмеді, опаздывает вообще. Мен анам білен сөйлештім, айтам, міне клип шулай ясайсым келе, так кіне ойлау енді, ол нәрседір снимать, мен айтайды, снимем. Мен сен команды жиям, қазір мен сен вообще бүтін нәрсе ясайым, қаф 4К ясайбыз сенға клип нәрсе мұнсы. Мен айтам, ну там минимум бюджет анда аз была, мен тыңлап тұрам бұлай. Міне команда жиям, тегісім айтам, уфалам, қойын ақша алымсың, мен и так бет енді бюджетный вариант іздейдірем, ал міне қазір тегісім ұсын yazып, жиябыз. Ну, мен доверилась енді. Шулайны ясадық енді біз. Вроде әйбет шықты. И міне ол Булат меңа предложил стать продюсером. Айтты, міне қазір сен оның турында ойлама, сен жырлар ғана яз, бие, мен сен видеолар, нелер өзім ясым. Міне шулай сөйлешіп, команда жиылды. Мари менем қазір менеджер. Менеджер же, да? Менеджер. Оқша турында сөз қозғатқаш, сразу сұрап қойым енді. Сенің бұл ижатыңнан нендей де болса оқша кіремі сеңа бүтінлей? Сен айттың міне дусларым дейдің, коммерциялы түгіл дейдің, алар чисто амбиция білен гіне эшлейлер енді мұны? Ну, біз енді клип ятабыз, клип ятмайбыз, клип ұтырабыз, наверное. Ятабыз. Міне бұл трек бізні точно прокормит. Анан соң трек шыға, ну, міне мұсы точно бізні прокормит. Міне шулай қияланып ұтырабыз енді біз. Ақша міне қазіргіне келе башлады. Мені кішілер начали замечать, концертларға шақыралар енді. И бары бір енді, онда біраз копейкалар бұла енді. Только қазіргіне. А до этого жоқ. Сір болмаса сен бұлай нәрсе білен оқша эшлейсің өзіңе? Мұндан оқша кірмей екен? Міне бию мектебі. Ол әлі де бар, сен әлі де анда... Да, мен босс. И ол кішкене егені бию... Бар. Ол меңа бұлыша, міне бұл яратқан проектім білен шүгірленерге. Онда менің уақытым көбірек. Шоңа көре менің нормально пока все. Вот. Сенің шулай оқ Зілтаев тренді деген шоуда қатнашуың турында білдік. Ғыммен неше өтті ол, ненде форматта, һәм нәрсе берді ол сеңа? Ну, қарасам, бик зор проект. Видео, фото. Онда, ну, бик большой акцент был сделан. Ол бірінші проект, организаторлар міне кішілер. Нешейді, міне кіші болып, сені кіші болып встретили, как это? Да. Организаторлар кіші болып қаршы алдылар. Турлар болғанда, алар бізге
психолог, фониаторларны тәкъдим иттеләр. Менә син переживать итәсең, бар, менә психолог белән сөйләш, хәзер ул сиңа это успокоительный бирә. Фониаторга бардык, ул тамакларны карады, ничек менә җырларга, нинди синең тавышың, прям по-человечески, мин как будто бы белмим, как будто шулай булырга тиеш, бөтен җирдә дип уйлап ятасың. Вот, ну, да. Нәрсәгә мин анда бардым? Ул шоу. Анда трендовый артистлар утыра. И син бит белмисең нәрсә алар әйтәләр. Бик курыктым. Но бардым. Әйтәм, давай бар. Куркасың, барыбер бар. Нәрсә әйтәләр, шулар әйтәләр. Мин аның турында ничектер, уйлыйм, кеше әйтә инде ул. Бөтен нәрсә, это сугубо личное мнение, и всем не угодишь. Вот. Анда менә аралында җырлап, нитеп, әйтәм, ну все, мен хәзер беркемдә курыкмыйм. Анда чыктым, все. Шуңа күрә ул миңа бирде зур опыт. Курыкмаска. Нинди артистлар булса да, нинди жюри булса да, курыкмаска. Нәрсә әйтер, шул әйтер, ярар, рәхмәт. Аңладым, барыбер үзенчә эшлим. Все. Менә җырларга клип төшергәндә иң катлаулысы синең өчен ул нәрсә? Катлаулысы, это что такое? Сложно? Сейчас. Клиптамы? Иртә белән. Һәм иртәнгә хәтле басып тору. 12 сәгать, 15 сәгать. Бюджет күп булса, клипны 2-3 көнгә сузырга мөмкин. О, кызлар, рәхмәт, менә шулай әйтегез. Вы заканчиваете за меня, вы же понимаете, да, что я говорю? Спасибо. Бюджет кичкенә булса, ограниченный булганда, анда инде бер көндә тизрәк, әйдәгез, булай эшлик, монсын эшлик, менә шунысы авыр әйе. Так, рәхәт, нәрсә? Монтаж бит. Нәрсә нитсән, тагын переснимать итәләр, монда кебек. Шуңа күрә, да. Шунысы гына авыр. Алдагы көннәрдә көтергәнме тагын яңа клиплар? Бармы идеялар шундый? Менә шулар турында да беләсез? Идея бар. Бюджет керек. Уйлыйбыз, ничек ясарга, но мин ул клипны татар әкиятләре белән ничектер бейләргә телим әйе. Рәхмәт. Сез нәрсә экстрасенслар, что ли? Да, пока шундый спойлер. Ну, бар. Без останавливаться без не будем алга. Бездән бар уңышлар. Рәхмәт. Гөлназ, менә киләчәктә бөтенесе кебек шундый попсовый юнәлешкә кирип китәрмен дип уйлаганың бармы? Бәлки менә син хәзер шушы образыңнан туярсың да, башка юнәлешкә китәм дип уйлыйсыңдыр. Ну, мин экспериментлар яратам, не исключено. Бөтенесе кебек, нинди попса турында әйтәсез? Ну, менә хәзерге эстраданы алайык, мәсәлән. Татармы, русмы? Татарча башкасы. Ну, татар эстрадасы своеобразная эстрада. Анда җырлар мин бала чакта җырладым, миңа җитте. Рәхмәт. Наверное, образ, нәрсә соң ул образ? Гадәти тормышта мин шулай киенеп йөрим, шуңа күрә ул минем теге, ну, образ түгел инде, менә дышать шундый, Гөлназ шундый. Монда смысл эзләмәгез. Бу просто хип-хоп одежда. Мин яратам, биергә, нитергә, шуңа күрә шулай киенеп йөрим. Образ, икенче образ бәлки булыр. Без бит үсәбез, картаябыз. Шуңа күрә не исключено. Но эксперименты будут җырда. Менә син элек русча гына җырлар чыгара идең, һәм ничектер шундый переход булды синең татарча җырларга. Менә беләсе килә нәрсә өчен рус җырларыннан татарча җырга күчтең? Һәм нәрсә бирде менә бу күчү? Подписчики. Ладно. Мин русча җырларга әле уйлыйм. Русча җырлар бар.
алар записаны в процессе. Мен аның турында ойлап яттым, мен утырдым, ойлап утырдым. Мен айтам, менә Гүлназ, сен хәзер татарча да, русча да җырлыйсың, ничектер теге кем мине тыңлый аңламас. Кемдер мине татарча җырлар аркылы ачты, кемдер рус җырлар аркылы ачты. Аннан соң ойладым, әйтәм, ну, минем кеше булса, барыбер кала. Татарча җырласам да, русча җырласам да, теге кем татар җырлары өчен мине тыңлый, ну, мен бит чыгарам. Шуңа күрә монда андый уйлау юк, монда больше вот как чувствую. Если мен хочу русча нәрсәдер әйтергә, мин әйтәм. Татарча әйтәсем килсә, әйтәм. Шуңа күрә тут нет каких-то коммерческих планов, идей, нету теге. Ну, ладно, әйттем инде, все. Демәк, киләчәктә әле русча җырларда Була. Бик матур җыр чыга. Надеюсь, бөтенесе дә аңлар. Менә син кеше сүзенә бик игътибар бирмәскә тырышам дисең, алга сүзен беренче кабатладың. Барыбер дә күңелләргә җиткән сүзләр, фикерләр булгалыдыр. Һәм шуннан сорау хейтерларга. Карашың нинди бармы алар синдә? Хейтерлар турында иртә сөйләргә, чөнки мин әле генә мине тыңлый башладылар. Менә әле генә күбесе. Аның турында уйладым. Здоровый крик. Но менә 6 ел буе җырлап, миңа төрле уйлау фикерләр кеше әйтте. Мәсәлән, менә булай җырла, менә мондый җырлар җырла инде. Әйдә менә современный ритмда җырла. Юк, менә булай җырла. Юк, менә булай җырла. Мин аны тыңладым, әйтәм, нәрсә кирәк соң сиңа? Менә ничек уйлыйм, шулай җырлыйм инде. Ну, рәхмәт әйтәм көлеп, менә, рәхмәт. И все. Невозможно. Бар шундый басня Филь. Рәсем турында ишеткәнегез бармы? Филь художник. Рассам. Язды һәм хайваннар сөйләп башлады. Теге аюлар әйтте, менә монда что-то кар җитми. Монда обезьянкалар әйтә, әйдә бананнар яса инде бераз теге. Түлке әйтә, ну, нарисуй сыр. Һәм бу тегеләрне тыңлап, бөтен нәрсә рәсем ясада да, анасы булар карыйлар әйтә, бу нәрсә соң бу? Бу ни бу? Юк, бу рәсем точно түгел. Менә шул басня балачактан башка керде и ул миңа булыша. Не надо никого слушать. Надо себя слушать. Гүлназ, мен сен әйткән идең инде, синең тормышыңдагы Гүлназ һәм дышать, ул бер кеше дигәндә. Менә барыбер хип-хопның синең тормышыңа, образыңа никадәр йогынты ясады, йогынты влияние, һәм ничек образыңны шулай барлыкка килде диергә. Мин вообще аңламыйм. Если честно, мин ребенок 90-х. Анда бит нәрсә булды? Русская попса булды. Авылда татар эстрадасын тыңладык. Аннан соң подросток булгач, хип-хоп тыңлый башладым. Теге каста, многоточие ишкәнегез бармыдыр? Аннан соң зарубежный хип-хоп тыңлый башладым. Бейонсе, Риhanna, Крис Браун, алар бит тоже хип-хоп киемен киеп йөри. Менә шулай ничектер карап, белмим, хип-хопны яраттым. Ул менә вот ритм включается, все мин. Ләкин минем русча җырлар бар, попса, инди-поп, наверное, скорее всего. Анда миңа Шура повлиял. Ишеткәнегез бармы Шура? Не верь слезам. Гости из будущего. Яратам. До сих пор яратам. Белмим. Что-то как-то, да, странно все. Разная музыка, да. Бу минем иң зур җиңүем дип нәрсәне әйтә алыр идең? Үз тәҗрибәң, үз юлыңнан чыгып.
Рано инде андай бир нерселерге. Не бары бирде көңүлүңө өтүп берген ушундай, бул мага бик кадырлуу деп өзүң санаган. Менә кеше сүзләре кем менә яза, синең җырларың миңа менә шулай повлиять итте. Теге рус җырларым бар минем, татар җырларында теге миңа язалар. Менә без Казахстаннан сәлам, синең җырларың шундый кызык. Ана соң из Таджикистана язалар. Ана соң бер диджей бар, Булат исемле, ул хәзер Чикагода яши. И ул минем татар җырларын алып, теге минем тавышымны алып, ремикс ясады. Хәзер ул җырлар Чикагода, Burning Man фестивален ишеткәнегез бармы? Шунда да куялар, ана соң куярга обещали. Это, может быть, куймасан? Да. Индияда кеше би мен карап торам, әйтәм, бу мин что ли? Минем тавышым, теге уйлауларымда булмады, нинди ремикслар, нинди Чикаго. Шуңа күрә менә шул зур уңыш, наверное, то, что ачыла. Менә чем искренне мы себя ведем, чем меньше мы притворяемся, делаем, что нам нравится, кешеләр килә. Ишекләр ачыла, ниндидер икенче ишекләр ачыла. Менә шул зур уңыш. Мында Казанда ижады шундай интересный творческий яшьләр бик күп бит инде. Син үз урыныңны мында ничек таптың? Нинди кешеләр ярдәмендә? Ну, мен очень благодарна от резиденции «Реактор». Творческий кешеләр өчен менә алар һәр ел сайын фестивальләр ясыйлар. Менә хәзер сентябрь ахырында аларның фестиваль була. Анда не только музыкантлар, анда дизайнеры, видеографы, bütün творческий кешеләр килергә мөмкин һәм анда мастер-класслар уза. Теге елда, мәсәлән, арт-директор килде, Big Baby Tape рэперын ишеткәнегез бармы? Вот. А мин юк. Юк, аңа хәтле. Юк, Бандана җырын ишеткәнем бар. Мин белмәдем ул Big Baby Tape җырын. Һәм ул анда шундый кызык фикерләр әйтте, ләкин ул фикерләр син менә уже артист булып, нишләргә тагын кирәк дип. Ә менә начинающий артистларга, конечно, тяжеловато. Акчасыз, нисез үз-үзеңне продвигать итәргә. Но аңарга карап, мин ниндидер хыял булдымы соң, әйтәм, шундый уровеньга керәсем килә, менә шундый уровеньга артист буласым килә. Шуңа күрә. Тагын бер сорау, син үзең бүгенге көндә кемнәрне тыңлыйсың? Әйдә бер 5 Ой, алар бик күп. музыкант, әйдә бер 5-не аерып әйт. Кемнәр сиңа бик ошый? Скриптонит подходит? Әлбәттә. Ну ладно, безнекеләрне сначала син. Безнекеләрне. Хания Фәрхи мин яратам. Илхам Шакиров, Венера Ганиева, Зәңгәр Томан. Теге татар моңын тыңлыйсым килә, тыңлыйсы килсә, шуларны тыңлыйм. Скриптонит. Илхам Шакировтан соң Скриптонит, конечно, самое то. Тагын кемне тыңлыйсым мин. Сестры ишеткәнегез бармы? Сестры. Нишета. Ладно. У Скриптонит белән бер лейблда шуңа күрә ошыйдыр, белмим. Гости из будущего, Шура. Чит ил музыкантларыннан. Чит ил. Ой. Бейонсе, Риана. Алар бик күп. Анда рэперлар, алар бит бүтүнсүн билип булмай, алар как пирожки. Тагын ким соң? Weekend. Ирина Кайратовна. Кейптаун. Казахстанская музыка в последнее время прям молодцы они. Гүлназ, менә синең иҗатыңа гаиләнең беренчедән нинди карашы, икенчедән иҗатыңа гаиләнең бер инде йогышы бармы, бер инде влияниесе? Ничек менә бәлки бер җырларыңда алар синең ничектер отражается дип. Гаилә мине балачактан поддерживать иттеләр. Аның өчен бик зур рәхмәт аларга. 11 елда мин бер университетны приезжала инде. Әнидән сорыйм, әни, бу нинди здание? Ул әйтте, менә кызым университет культуры и искусств. Мен әйтәм,
мен мында поступлю. И шулай поступила инде. И бір кіші де бір сөз әйтмәйді, әйдә қызым, әйдә қашан жүрші боласың деп сөйләделәр инде. Ләкин алар мені татар жүрші болырсың деп ойладылар. А мен такая, yok, мен русша жырлайм. Дивәни мен вообще хип-хоп яратмады. Теге авылда подросток булып хип-хопны включать итәсен бит инде кассета белән. Кірәдіре, ул жиң музыкасын быстро выключи, жиң музыкасы. Ишкіне жабадырым, әйтем, ладно, менә хәзер минем хип-хоп татар тілінде ишетсә белмим нәрсә әйтер иде ул. Юк, к сожалению, уже это, да, вот. Ну, қызық иде ишетергә. Һәм шундый қызық момент булды. Пішәне жыйганда, безнең мотоцикл бар инде, без баба белән, Дәвани белән пішәне өйгә алып кергәндә, капка төбенә толкать иттек. Толкаем, біраз застрялмын, білмейм, мотоциклда иске үрлетіп болмай. И, значит, біз толкаем, и Дәвани такая, әйді, үшші, әйді, үшші. Мен қарап тұрам, бұл нәрсе айтады, әлемінде заклинание, әйді, үшші. Анан соң Дәваниден сұрадым, Дәвани, нәрсе соң, әйді, үшші деп. Үшші енді, әйді, үшші. Анан соң баба, әйді, үшші әйтті. Әйді, үшші деп. Мен айтам, бигрәк қызық. Шуңа күрә башта қалды да, именно шулай жырында сіз тыңласағыз, анда между первым и вторым куплетом мен айтам, әйді, еще. Әйді, еще. Тағы нәрсе әйтесің келі. Шу, менә Дәвани, на память Дәвани истәлегенә менә шуны әйттім, да. Вот. Сәхнәдәге образың белән тыңлаучыларыңа нәрсә җиткерергә телисең? Вообще бір нәрсе жеткіремеймін. Образ сол кием. Просто миңа комфортно ала йөрергә. Ну, образ дигәндә синең Җырларың белән әйе. Репертуарың белән. Репертуар. Репертуарларда төрле фикерләр була. Мәсәлән, шулай җырында мин нәрсә әйтәм соң мин? Күңел белән эшләргә, бер кемне тыңламаска, үз юлым белән барырга, менә шулай була. Һәр җырда, татар җырында мин уйладым, менә ниндидер фикер, ниндидер тема булыр, может быть, мини-совет булсын дип уйладым. Һәм ул теге менә булай эшләмә түгел инде, мин бит укытучы түгел, мин как это, я не родитель. Мин әти-әни түгел, ләкин менә мин үз опытымнан сөйлим. Һәм якын булса кеше аңлый. Якын булмаса аңламый инде, би, хип-хоп ритм. Әйдә бер сорау белән генә тәмамлыйбыз. Татар телендә иң яраткан сүзең нинди синең? Татар телемдә? Әйе, иң яраткан сүзең. Сүз? Әйе, иң матур сүз синеңчә. Матур сүз? Әйе, син уйлаган юк итме, менә бу сүз миңа ошый. Туган тел. Белмим. Ну, алай уйлаганым юк, нинди матур сүз дип. Нинди матур җыр? Җылата. Мен антында әйтәм. Әйдән диңгез. Белмим, менә үзе чыга. Белмим, ул татар маңадыр. Без татар булгангамы, менә ключ, ничегеле код, татарский код. Вот, әйе, менә монда. Я, кстати, стучу, ничего страшного. Шуңа менә җылата. Әйдән диңгез. Зәңгәр томан, Венера Ганиева. Дуслар белән походка бардык. Мен әйтәм, әйдә. Хания Фархайн Әлдермешкә. Машинада, включил на всю громкость. Ой, шундый рәхәт булды, белмим. Бар инде ул, бар, бер кая китми. Үзеңне тыңлаучыларга бер матур киңәш, бер матур сүз синнән. Күңел белән эшләсәң, бер кенә тыңламасаң, үз юлың белән барсаң. Все, булды. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Шуның белән шул.